Bu talep Platon'u atmayaytırga полностью Platon'u atmayaytırga. Хотя бы şunlardan. Bizni işitsinler, uşaqlar, prezidentlar bizni işlerge mümkün bilsinler bizge. Mana ağaç üse, görüyorsun mu? Yaş ağaç. Mana mında jıyılganlar, korkma, senga kirmeyim. Mında jıyılganlar Rossiyanın цвет нации, bütün işliklik halı. Mana'nın kiseler, işlerge girmiyor. Mana ağaç üse durgan ağaçını kiysen, ulu ismeyi. Bu kiseler nersen Rossiyanın kileceğin? Наш требует отменить систему Платон, отменить драконовский штраф за весовой контроль, за перегрузки и за негабаритный груз. Мы требуем, чтобы пересмотрели эти данные, так как на частных лицах приходят штрафы, которые достигают $500 000. При таких штрафах это можно сразу же продавать свою технику и не работать. Перевозчикларына мында телмира деп айтып болмайды. Чөнки окутучылар, врачлар, хаммабыз мында бүтүн киши андан телмира башлайды. Orta bu bütün halka, biz перевозчикларны тыгабыз доставка бәясе орта, менә шул ук бензинга орта, шул ук ипиге орта, макарон bütün нәрсә орта бетә, менә шул Платонның бәясен біз куярга тиеш булабыз. Biz аны үзебезнең кисәдән генә түләп бетерә алмыйбыз. Безне булай да кысып бетерделәр. Bütünse балалы гаиләләр монда. Балалы гаиләләр. Bütünse кредитта, күп кеше ипотекада, күп кешенең лизингта. Аны нәрсәгә лизинг кредит бирәләр, раз душ итәләр, эшләргә возможность бирмәгәчтән. Бирмәсеннәр, ягъни халыкка баштан кредитка батырдылар ипотекага да. Хәзер эшләргә хут бирмиләр.